Европа Көнбатыш Қытай стратегик транспорт маршрутын түзу тизлетілген темпларда дәвам итә. Санкция басымы шартларында әлеге юл Россияның Қытай һәм Азия илләре белән яңа сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләрен ашарга мөмкинлек бирә. Әлмәт районында Шәле Баулы трассасы участогы төзелешендә хәбәрчебездә булып кайтты. Татарстанның СМП нефтегаз компаниясы Алексеевский Әлмәт участогы төзелешен 2006 елда ук башлаган. Юл төзүчеләр һәм транспортчыларның хезмәте нәтиҗәле. Бер автоколоннаның юл техникасы гына да 9 миллион чакрымнан артык юл үткән инде. Бу экваторда җир тирәли әйләнеп узган кадәр ара. Алексеевский Әлмәт участогында башкарылган эшләр күләме дә шактый. Җир эшләренең 90% башкарылган. 31 миллион куб метр грунт күчерелгән. 113 җир асты коммуникациясе төзекләндерелгән. Су үткәргеч торбалар, юл үткәргечләр, тоннельләр булдырылган. Шушма елгасы аша күпер төзелә. Производится возведение монолитных опор. Монолиттан төрәкләр урнаштырабыз, җир казыйбыз, күп белгечләр техника эшли, темп югары. Проект Россия икътисадына товарларны читтән кертү һәм чыгару өчен бик мөһим. Өстәвенә 30 миллионнан артык кеше яши торган дистәләгән төбәк үсеш ала. Это очень большой поток товаров, который будет перевозиться. Ике яктан да күп товар ташылыр дип көтелә. Бу трасса Россия Федерациясе өчен бик мөһим, масштаблы. Безнең төзелештә профессиональ команда эшли, тиз һәм сыйфатлы төзибез. Маршрутның Россия участогы Санкт-Петербург, Казан, Оренбург, Казахстан, Кытай. Трассаның гомуми озынлыгы 8500 чакрым. Шуларның 2300 чакрымы Россия территориясе аша уза. Тизәтелгән төзелеш темплары киләчәктә зур араларны уңайлы итеп үтәргә мөмкинлек бирә. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сәфиуллин, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы.